Xayrli kech, hurmatli tomoshachilarimiz, sizni Gong TV Sport ham muzika kanali salamli ham sizning bilan men yulduzli olachiq topshiruvini olib boruvchisi Artyom Piskunov. Jamoat, bugun bizda unikal qonaq, sizlar bu yigitni shin ma'nosida mana shunday motor etib ko'rganingiz yo'qdir. Kostyumlardan keldi bugun. Bek tanilgan Tataristonda tanilgan, endi Rossiyada chiqa boshlagandir. Tanilgan Insta blogger aytirgada avrali bu sizni Rinat Galiahmetov qarşılardan. Rinat, selam. Men seni o'zimda birinchi topqir ko'rdim. Bek shibergina yigit ekan. Bek shibergina yigit ekan. Do'stlarim, motorlar rahmat sizni. Bek shibergina yigit ekan. Yo'q, sening bu yerdagi videolarni qaragash, anda tigi futbolkalardan nelardan, hali tigi Jirtiqistondan kelgan atining zorlangan aybirida bar videosi shunga ko'ra, bunday kostyumlardan ko'rgan hali yo'q shunga ko'ra bizning tomoshachilarga bu qiziq bo'lar. Chunki shin ma'nosida populyar. Aning 50 ga yaqin podpисчиги bor jamoat. Mana kimlardir jirlilar anda, teatrda o'ynaylar, narsadir ishlar, ularning 5000, 8000 podpисчиги. Amanda video yasasın, qiziqlama shunda rayonni arturnamato etib ham 45000 podpисчиги jamoat. Bu shin ma'nosida menga tirishlik kerak ham, menga qolsa menga bilimda kerak hali. Rinat, ela senga ko'shik, biz men zoqsilarga mumkin. Mana bu Tatar malay fenomeni qachon borliqqa keldi? Именно Татар малай, яның менә тумышымы? Әйдә, тумышыннан башлыйк. Тумышыннан. Беренче инде ул Татар малай түгел иде ул сәхифә минем әйме. Беренче иде ул минем мин бөтен дөнья татарларын берләштерәм дип матур Татарстан видеоларын куя идем әйме. Куйдым да, малай кеше кушылмый, кешегә кызык түгел безнең матур Татарстаныбыз. Әйме, шуннан соң инде статистика ясап, мәйтәм, куялы төрле татарча приколлар куйым әле. Әле андый нәрсә юк Инстаграмда. Безнең татар халкы көләргә ярата инде. Инстаграмда юк, контактта бар. Бүтәнсен җыеп, шу үз төркеменә куя башладым. Татар комедияга әйләндердем. Шулай декабрь, январь, февраль, март, апрель, май. Шулай 5 ай алып бардым да, 5 ай эчендә 10,000 кеше тулды. 5 ай эчендә. 5 ай эчендә. 10,000 кеше тулды да, инде кеше сорый башлады, кем алып бара дип, чөнки мин үземне ачыкламыйдырым. Әле менә алда әйткәнем кыз дип уйладылар башта, админа кыз дип. Анда инде мин теге бөтенсенә комментарийга матур итеп җавап биргәч, смайликлар, йөрәкләр җибәргәч, инде кызарады егетләргә дә. Шуннан соң инде мәйтәм 10,000 кеше була, үзем турында сөйлим. Менә май аенда, былтыр апрель-май айларында инде 16 елның. 16 елның 10,000 кеше тулды. Мин үзем турында сөйләдем. Менә мин Галиахметов Ринат, Түбәнкам малайы, Казанда торам, гади егет, менә шундый группаны ачтым. Күп кенә җегетләр тегендә, малай булып чыкты бит әле бу дип. Андый комментарийлар да бар әле. Аны карасаң, шуннан соң инде менә бөтенсе белән аралашып, мәйтәм, группаны инде мәйтәм мин исемен алмаштырам, бөтенсе теге так просто гына түгел. Давай, ничә уйлыйсың, шулай эшләдем инде. Мин алмаштырдым, татар малай булдым. Соңыннан инде мәйтәм, бөтенсе сорый, давай үз тормышың турында сөйлә башла, безгә бик кызык, син кем икәнеңне. Шуннан соң сөйли башладым. Менә шулай, менә хәзерге вакытта 49400 подписчик, менә 1 ел эчендә әкрен-генә шулай. Субханалла. Димәк, безнең татар малайга 1 яшь. 1 яшь. Шушы көннәрдә 1 яшь. Мин сине котлыйм. 1 яшьлек белән. 1 яшьлек белән. Син үзеңне иң беренче татар инстаблогеры дип атагансың. Бу чыннан да шулаймы? Син моны дәлилли аласыңмы? Бәлки сиңа хәтлек берәрсе булгандыр. Син моны берәрдән күреп алгансыңдыр, Хәзер җавабын әйтәм. Син менә дөрес әйттең, иң башында ук инстаблогер, әйме? Чөнки мин үземнең сәхифәдә иң беренче блогер дип яздым. Мин аны яздым өчен хайп өчен инде, кеше теге аңа күнексен дип, бөтенсе теге, чөнки минем яшь бәләкәйләр дә утыра мине карый. Алар үзләренә теге сеңдереп, менә беренче дип үсәләр дә инде. Мин ала бирсә, киләчәктәге бөтенсенең уйларына беренче дип булам. Но мин беренче түгел. Инстаблогер беренче, а блогер беренче түгел. Безнең татарча блогерлар Фәрхәт һәм Фәрхәт, аларның караганы бар. Тагы Исәр кино дигән мысын. Бар андый блогер бар. Ачы бөтенсе караган бар, бөтенсен беләм. Но инде мин инстаблогер. Беренче инстаблогер дип үземне теге таныттың. Таныттым. Именно инстаблогер. Җәмәгать, әйдәгез әле иң беренче инстаблогерның тормышы белән дә кызыксынып, син мәгънәсендә сөйләп китсен. Каян син, кем син, каян килеп чыктың, кайсы районнан, нинди каннар ага синең тамырларыңда? Мин үзем Түбәнкам малайы, Түбәнкамда тордым, миңа 30 яшь. Мин гади гаиләдән, әтием белән әнием
Шыныйда эшләделәр, әниха пенсияда, икесенә бергә 76 ел эшләделәр Шынайда име. Мин үзебездә укыдым, Түбән Камада укыдым, башта юридическое образование иде минем. Мин полициядә эшләмәкче идем. Аннан соң инде полициядә эшләсәң, андый блог алып бара алмас идең алып бәлки. бара алмасым, да, аннан соң алмадылар. Чөнки минем аллергия, на сладкое, из-за того, что кожное заболевание, монда рушай там диагноз бит. Из-за того, что кожное заболевание, алмадылар не прошел военно-врачебную комиссию, шуннан соң инде полициядә безгә кирәк түләй. Менә димәк 5 ел мин укыдым. И минем хыялым тормышка ашмады инде. Шунда карамастан, мин Син барыбер юрист. Мин уголовно-правовая специализация, юрист, но опыт юк инде, эшләгән юк. Мин соңыннан банковский школа укыдым Казанда. Инде банкта, 3 банкта эшләдем мин. Менә ул миңа бик булышты. Ул теге Татфон банк, ул банклар түгелме? Юк, минем текәрәк банклар иде, аларын әйтеп тормыйм исемне. Ну, яратып эшләдем. Бик күп опыт алдым әйме. Соңыннан инде болай мин үзем 13 эш алмаштырдым. 13 эш алмаштырды. Ул кеше шуңа әйтәм инде, чөнки гел кеше сорый, кайда эшлисең, кайда эшләдең дип. Әйме менә хәс санап китсәк, беренче мин эшләдем гардеробщик булып, киемнәр элдем 2 ел, 17 яшьтән эшли башладым әйме. Соңыннан мин эшләдем, телефоннар саттым, охранда эшләдем, сварщик полипропиленщик булып эшләдем 1 ел. Мин профессионал эштә менә полипропилен эшләре белән. Аннан соң кире охранда эшләдем мин уже опять Түбән Камада. Аннан соң Казанга күчтем, тагы охранда эшләдем. Икеяда бик, кстати, анда бик профессиональный охранниклар и күбесе бит менә безнең охранник дигәч, күбесе кибетләрдә исән бул. Күбесе бит теге урламасыннар дип йөриләр, охранниклар. А монда менә Икеяда бөтенесе кеше өчен, теге менә кеше безопасности өчен карыйлар. Аларга теге урлау акча бар. Урласын, кеше безопасный булсын. Безопасно урласын. Жин пожарный системаларының сплинклерны, дренчерны, ну теге инде миңа вообще шады. Шәп әйбер. Шуннан соң Икеядан соң Home кредит, подряд әйтәм инде, Аверсбанк, Амбар, отдел маркетинга, Старый Амбар, Летобанк, торговый дом Кама, перевозчик булан чалыга 2 ай йөреп теге перевозкаларда эшләдем. И менә хәзер эш буенча Казанга күчтем, Центр креативных технологий улына эшендә. Ну инде минем теге алмаштыру теге минем стабильностьтан түгел, а просто менә һәр эштә кызыксынуда. Кызыксыну, икенче бер теге һөнәр алуда. Аннан соң икенче зарплата күбрәк. Шуңа күрә менә иң мөһиме инде менә. Ну менә иң беренче менә 2 ел эшләдем, минем зарплата иде 2003 еллар ул 2000 ярым акча. 2 ел менә 2000 ярым акча эшләдем. Шуңа күрә акчаның кадерен беләм мин. Шулай әлбәттә. Безнең дә шундыйрак хәл иде театрда. Шундый ук зарплата алады дип эшләмәгән. Артистларның зарплатасы зур дип уйласагыз, зур түгел. Менә Ринат, мин сөйләп торам, мин тиешек яратам бит. Әйдә, Ринат, сөйлә, безгә кызык. Әйтәм инде, мин гади татар малаймы, минем ипотекам бар. Вот, мин инде машиналар сатып ипотека алдым. Машиналарны, син беренче машина? Юк, инде бер машина. Булай әйтәм. Машинаны Түбән Камада квартираны сатып, монда Казанда алдым ипотекага. Трамвайда йөрим, автобуста йөрим. Менә шулай гади. Монда пиджакны кидем инде. Солидный булыр. Булай кепка киерим, рәхәтләнеп киерим. Ринат, афәрин. Менә бары тик афәрин генә, молодец. Чөнки ират кешегә 70 төрле профессиядә аз, син инде аның шушы яшендә әле бит бу син әйтелгәннәре профессиональ эшләгән җирләрдә, әле авылларда, ниләрдә нәрсәгә эшләмисең. Бу син көттем мин. Профессиональ 13 эштә эшләгән кеше, 13 эштә буны күз алдына китереп бетереп булмый, шушы ничә ел эчендә бит әле бу 2003 елдан алып хәзергә кадәр афәрин Ринат. Һәр ел сайын. Әйдә хәзер синең төбешеңне карап алыйк. Төбешеңне монда бит әле бәлки сине белмәгән кешеләр дә бардыр. Синең нинди блог алып барганыңда, инстаблог. Шуңа күрә тамашачылар да күрсеннәр нинди видео язмалар яздырганын Ринат. Киемнәрне юдым, керләрне элеп куйдым, посудаларны юып куйдым, кухняда җыештырдым, ашарларга пешердем, идәннәр юдым, киемнәрне үтүкләп куйдым.
Тезірек хатыңыздарга керек. Өтіп кетесің де, достарым атырдан лайкка басырған мағыз. Dostlar, tufanlar, like'a basırgan atmağız. Aymen şoyken. Это же фишка. Dostlarım, maturlarım, like'a basırgan atmağız yarım. Жамағат, менә шушындый видеолар, менә шушындый блог кем инде күрмәде, кем инде күрде, янәдән бер күз салырга була. Мин үзем дә әле күптән түгел генә, мин ахырсы язылган идем, аннан соң киттем, менә кичә 3нче көн яңадан кирдем синең блогка. Белә, мин белә. Белә, кушылдым. Менә видеода, бер видеода син хәтта Киришат Тухватуллинны икешәр тапкыр йөгертәсең баскыч буйлап, диме? Каян танышасың, ул кешеләр белән ничек табышасың, сөйләп кит әле. Ничек алар шулай риза булалар? Менә әйтә, сөйләп китәм. Күбесе менә беләсеңме, күбесе белән Instagramда танышабыз иң беренче әйме. Теге видеоларын карап инде биергә яраткач, аның җырларын яраткач, җырларын да биим. Ул менә, афәрин, молодец, кызык дип инде әйме. Шуннан соң күбесенә либо мин үзем киләм, навязываюсь, менә теге, әйдәгез сәхнә артыгызны төшерим әле, ярыймы дип, давай кил диләр инде, әйме. Менә шулай Радик белән таныштым, Фирдус Системаев белән таныштым, шулаймы. Ришат Тухватуллин белән шулай таныштым. Чөнки миңа теге артистлар үзләрен төшерми бит, алар теге матур сәхнәдә, иштән нәрсә, кешегә кызык ул иштән нәрсә булган. Сәхнәдә, әйбәт күрсәттек син бу әйберне. Инде миңа теге материал булсын дип, менә алар белән сөйләшеп, менә шулай танышып, инде аларны төшерәм. Инде менә йөгертәсең дисең, ин бит инде теге кайберләр бәлки булай сөйләшәләр, мин давай Ришат булмады әле, давай тагы йөгерәле дип, шуңа күрә дусларча. Дусларча. Тегеләр аңламыш та калалар, үзләренең кулга әйләнгәннәр. Түгел инде, менә Шаир әйтә инде теге. Кызык булды инде ул. Мин аны просто кызык булды. Мин бит аны дусларым матурларымнан әйтмәкче, әйтмәкче идем, монысын куймайтым. Бу бөтенләй митем кызык булды әле. Шуны гына куймай бөтенләй. Бөтенләй. Әле ул белмәде, ул аны язды, зараза ди. Зараза ди. Ринат, менә син үзеңнең чыннан да дусларыңа, подписчиклар, дусларым, матурларым дип әйтәсең, мин кабатлап әйтәм, 50 меңнән артык подписчигы бар. Була, беренче көннән. Беренче көннән алар берсе. Җаваплылык тоясыңмы? Алар бит арасында балалар да бар. Алар бит ул видеоларны карыйлар. Җаваплылыкны Теләсә нәрсә төшерергә бит менә бу әйберне күрсәтергә ярамыйдыр инде дип уйлаганың бармы? Бик зур. Мин беләсеңме ничек, менә мин сиңа бер мисал китерәм. Мәсәлән, минем бит яраткан җырым дигән флешмоб булды, әйме? Хәзер бар ул бүлдерәм, ул җырда минем җырымны да җырладылар. Да? Минем әниемә багышланган җырым бар, ул җырымны Нью-Йорктан, минем Нью-Йорктан җырладылар. Мин куйдыммы, куйра? Ул бар иде. Алар машинада бардылар, әйме? Машинада бардылар. Кая исеңдә тоткансың син? Мин Нью-Йорктан инде, мин тут әйбер ул миңа масштабны шундайдан җибәргәч, Нью-Йорклардан җибәргәч, миңа приятно. Менә кара мисал. Мәсәлән, җырлый башладылар, әйме, ике күбесе тотынды менә машинадан җырларга, әйме. Җырлыйлар, малай, рименсез җырлыйлар, рульдә тотып җырлый, башта куйдым да инде, анасын мин үзем гел законопослушный гражданин булгач, әле машинада саткач, куймайтам, буларны ремень белән генә җырлатам. Язам әйтәм, сөм әйтәм, мин сезне куймыйм әйтәм, ременегез юк. Яра ремень җырлап, ремень тагып җырлый башладылар. Куймайтам, әле күптән түгел авария булды, тур эфирда кеше чыкты. Шуңа күрә әйтәм, давай әйтәм, туктагыз, җырлагыз, туктап җырлый башладылар, әйме. Инде аннан соң җибәрәләр бер мәҗлестә, анда җырлыйлар шулай, әйме, теге өстәлләрендә аракы тора малай, анда Душбан бәйрәм, әйтәм, куймыйм моны, әйтәм, миңа анда нәрсә кирәк түгел. Шуңа күрә теге или бер ушак янына утыралар, шуларны әйтәм, тоже куймыйм. Минем инде страница карсагыз, мин үземнең страница хәләл дип йөртәм, чөнки андый нәрсәне инде күрсәтмәскә тырышам, чөнки масштаб бик зур. Шулай. Просмотрлар статистика ягыннан бик зур, шуңа күрә инде менә бик зур ответственность. Әлбәттә, әлбәттә. Ринат, бөтенесен дә күрәсе киләдер. Ничек эшләнә бу видеолар? Минем дә күрәсем килә. Әйдә әле бер менә телефон җәмәгать. Хәзер бер пример китерәм. Бөтенесен мин берәсен күз алма китерә. Дусларым, матурларым, хәлләр ничек дип әйме? Алай түгел ул. Мин сиңа әйтәм, ничек була ул. Әйдә күрсәтәләр безгә ничек була ул. Телефонны әйме? Җәмәгать хәзер Gong TV музыка спорт каналында йолдыз алышыкта Ринат татар малай күрсәтәчәк безгә ничек төшерелә ул әйбер. Менә шулай телефон алам да мин. Шулай
Дусларым, матурларым, сәлам. Милдәшер балым, ребят. Сәлам. Сәлам. Йолдыз алашык сәламлей. Менә шулай төшерәм. Аннан соң инде минем компьютерда юк теге монтаж телефонда бар приложениелар, бөтенсе җиңел генә, бөтенсе кул астында. Чөнки ул менә әйләнә икән, теге төрле камерага төшереп, компьютерда редактировать итеп, ул зур эш була. Мен андый аны сүз әйтергә геморрой кирәк түгел. Төшердем, куйдым, малай, редактировать Без бу җирдә пи диябез. Рой гына калдырабыз. Менә эше. Аннан соң инде менә хәзер остарып биттем. Элегрәк 30 дубль дәймен. Шамыйха. Все, давай. Все. Бер дубльдән чук. И уже монтажда да җиңел. Уже эзләмисең, әйбәт битен сразу берне куясың. Сизәсең. Әйе. Менә синең профессиональ шундый видеолар төшерергә теләгең юкмы берәр ди? Мәсәлән бит туйлар, мәсәлән, юбилейлар акчасы да булыр иде. Эше бик мәшәкатьле. Эше мәшәкатьле шул. Әйе, аннан соң менә мин күбрәк үземә ошаганы куям бит, нәйме? Әлбәттә. Менә бит туйларга бит аны төшерәсең дә кешегә күрсәтәсең. Кешегә ошармы юкмы? Шуңа күрә мин җаваплыкны төшерәсең. Шамаса карама. Әйе. Карама, лайк куйма. Шамаса карама. Инде менә төшерү турында инде алып баручы да дип әйтәләр. Мин үзем менә син менә гади сөйләшәбез, әйме? Менә радиода, телевидениеда чакыралар, анда малай мөнәсәбәтләр ким карамастан дип чөнки дип менә шулай сөйләшәләр. Мин авыр алай. Әлбәттә. Шуңа күрә менә туйларны алып бара алмыйм мин. Шулай. Матур итеп. По-простому гына. Просто җайлыга алып барырга мөмкин. Теге сүзләр белән. Әйе. Шулай. Татарский гопник. Әйбәт Ринат. Синең варисларың да бар икән бит. Социаль җитәләрдә татар малай. Напомни, что такое варислар? Җанаттарлар инде алар, варислар менә синең эшең дәвамчылар дип әйтергә кирәк. Дәвамчылар, варислар. Мин белмәгән суны гел теге нәрсә. Дөрес дисең, аны теләсәңчә җавап бирерсең. Менә синең варисларың шулай ук үзләрен татар малай клоннары булып чыга бит инде алар. Аларга ничек карыйсың? Баштарак беләсеңчә, баштарак ничектер теге Төрле районнарда, төрле шәһәрләрдә, мәсәлән, Чаллы татар малай. Әле мин теге килеп чыккач, алар килеп чыкты тоже. Мин битне флешмоб җибәрдем. Яраткан җырым, булар җибәрә флешмоб. Теге тоже яраткан караоке җырым дип. Шуны плагиатчикларны. Вообще, аннан соң инде берсе башлады, битте. Мин инде подписчиклар үсә бара, мин инде теге акыл керә бара, мәйтәм, булар булсын. Булар бит бөтен кеше белә уже то, что алар как бы теге плагиатит мине, уже миннән урда. Шуңа күрә мәйтәм, чем больше, тем лучше. Но аның әле положительный факторлары да бар. Чөнки менә мәсәлән, исемнәрен әйтмим инде. Беренче группа безнең турында сөйләле диләр, әйме? Мәйтәм, әйдәгез, егетләр, сезнең аккаунтыгыз уникальный контент булса, теге моннан алып, моннан теге уникальный контент булса, мәйтәм, мин сезне рәхәтләнеп теге сезнең турында сөйлим. Аннан соң инде мәйтәм 10 000 кеше була, сезнең турында сөйлим. Чөнки күбесе башлый да и туктый. Ярак китте инде бу. Әйдә. Тиздән сөйләп бетәм. Шуңа күрә инде менә андыйлар булгач, мин бик шатман. Әйме, ул синең үсә баргач, мин алар барыбыз. Алар бит сиңа да реклама булып бара. Әйме, иң беренче булса, рәхәтләп алып барсыннар. Кызык булса, әлбәттә, алып барсыннар. Әйе, менә әйтәм бит, менә кашан алар менә 10 000 подписчиклары була, кашан алар реально мин күрәм, шулар тырышалар страница белән. Мин рәхәтләп алар турында сөйлим. Менә тагын бер шундый сорау, монда язылмаганда, видеоның качествосына сорыйсым килә. Менә синең телефоның, әйтәбез, Samsung җәмәгать телефоны Samsung. Инде Samsung минем уйлавымча, ул иң яхшы видео төшерүчеләр. Миңа калса iPhone-дан да әйбәтрәк төшерәме ул. iPhone-да әйбәт төшерәдер, әйме. Мин инде Samsung-ны ник алдым? Чөнки төрле приложениялар күбрәк бушкайм, музыкалар куй була, флеш-карта тыгып була, миңа шуның өчен генә. Android. Аблай берсе iPhone бүләк итсә, давай каршы түгел. Син шуны ашыра башлыйсың. Мин инде аның белән сөйләшергә, наверное. Сөйләшергә, моның белән эшлеккә. Менә синең подписчикларың күп. Менә бит инде крем чарасы да әйтергә була. Берәр нинди реклама, берәр бизнесменнар килгән юкмы, әйтәләр минем продукцияны рекламировать итәләр дип. Битрәш тавыклары мәсәлән. Әйе, ул кызык пранк булды ул. Менә реклама дигәндә, менә тоже бу эксклюзив булачак. Менә мин 24-нән 28-нә кадәр 4 көнгә Сочига барам. Мегафон мине чакырды.
Biz anda блог-турга барабыз инде. Менә шул бер шундый пока зур такой реально крутой проект, когда мен за границу Татарстанны теге чыгып чыгам инде, и шул. Сиңа мегафон бөтен әйберне шәп бирә. Әйе. Бүген билетларын җибәрделәр, теге гостиницаны җибәрделәр анда. Ну, менә ул пока зур проект шундай. Син мегафон кепкалары, күлмәкләре киеп йөришексең. Юк, мин аларга әйттем, мин үземчә төшерәм, татарча сөйлим. Теге кидерсәләр карармын инде. Матур кепка булса, мин бит кепкалар киям. Но булай мин теге как бы безнең инде условие булды шулай. Мин ничек төшерәм, шулай барам. Ничек телим, шулай эшлим инде. Инде алар турында сөйли дә алам, чөнки мин бер 10 елдан теге мегафон связендә шуңа күрә менә пока ул шундый зур проект. Реклама дигәндә рекламаны куям мин менә былтыр куя башладым аны декабрь айыннан. Ансын да куер алдыннан бөтен подписчиклар белән аралаштым, сорадым, куергамы юкмы, бөтенсе куй, синең эшең бит дип әйме. Реклама өчен 1000 сум, 1000 түгел, 1000 сум акча алам мин. И больше. Теге в зависимости от того, что просит. И больше. Ну инде бер ИПшник булса 1000 сум да алам мен әйме. Бер кызык нәрсә сатса, үзе ясаса әйме, миңа кызык булса. Үз куллар белән ясаса белән нәрсә. Ну минем теге основной максат инде акча эшләүдә түгел, ул блог белән әйме. Мин ул акчаны мин бит бүләкләр өлешәм, бүләкләргә инде хәйриягә бетерәм. Әлбәттә, бу эшең өчен дә бик афәрин кулланылсам, хәйриячелек ул бик зур әйбер. Бу арада реклама юк. Куясы килми. Әле ни мәгънәсезләрне сорыйлар. Теплицанда, таракан дарулары, менә шунда. Таракан дарулары. Менә ну бар инде мәгънәсез. Шулай. Бер постыңда син булай дип язгансың, мин 30 яшында татарча бик начар сөйләшәдер дип. Синең белән хәсияшеп үтәм, татарча син бик күп кешеләрдән миннән дә яхшырак татарча сөйләшәсең, шуңа күрә ничек ирештең син бу әйбергә? Ничек камилләштең? Май айында бит былтыр башладым, әйме, иң беренче минем теге роликлар иде татар теле өйрәнү дигән. Менә мин карыйм, ул шундый мәгънәсез, ну нигәдер кызык булган кешеләргә. Әле ул вакытта 15 секунд кына иде әйме. Ул вакытталар булай дип караганнар. Карый, ни мәгънәсе әйбер төшергән. Менә мисал әйме, мин төшерәм үземне. Бүген без дүшәмбе сүзен өйрәнәбез. Понедельник. Дүшәмбе. Понедельник, дүшәмбе, короче. Мин имештер татарча өйрәтәм кешеләргә. Шулай 9 роликны төшергәч, мин әйтәләр, син бит монда татарчага өйрәтмисең, син монда татарларга русны өйрәтәсең ди. Шулай килеп чыга бит, мин татарча сөйләшәм. Син наоборот әйтәләр, сегодня изучаем татарский язык, там понедельник, дүшәмбе. То есть минем кирисенчә булды. Ну менә шундый гади сүзләрдән теге пробка сүзе турында машина барам, бөкө пробка, бөкө. Менә бөкө сүзе пробка ничектер әле тагылма дип ничектер теге дип тәрҗемә итәләр. Менә шул яктан бик авыр инде тәрҗемә итү сүзләрен. Шуннан менә башланды. Инде мин гомер буе шәһәрдә торгач реально плохо разговаривал, потому что есть интервью, яшьләр тукталышында, когда минем әле 16 000 подписчик булды. Анда малай менә оят карага мен, анда мин кирәм теге сүз матур сүз бирәләр, мин башта русча килде, татарчага тәрҗемә итәм, аха бу сүзне белмим. Всё, җөмлә юк. Мин уже русча менә җавап бирәм. Бик әйбәт, миндә. Ну менә хәзер инде әйтәм бит, гади телдә рәхәтләнеп сөйләшәм. Инде җин теге мондый. Тагын бер бүленеп алыйк, тагын видеоларына күз салып алалар Ринат. Лайкка бассыннар. Менә тимине килеп алды. Ничек булам анда? Теге яклар, Казан кызлары. Әйбәт. Әйбәт дисәң, кызларыбыз. Өйләнергә вакыт биргән улым. Әни белән әби булма инде. Әни белән әби булма. Әби булмады инде улым. Bunuşki кирәк, bunuşki. Буныклар бар икәү. Bunuşki кирәк. Bunочка. Әйе улым. Алтыннар да алып куйды, халкалар да алырга. Юккана түгел. Белеке кызаргамы? Әйе. Чынлапмы? Әйе. Нигә? Нигә? Bunuşki кирәк. Kızlar yok mu? Tadı gel malайlar da malайlar. Булыр әйтә алар берсе. Була бит, дусларым, атырларым. Сәлам бабай. Сәлам, хәлләр ничек? Кеттегезме? Кеттем. Эш әзерләдеңме? Менә ашарга чыгарбыз бакча кадырга. Ярар. Яхшы. Яхшы шәп дим. Хәзер. Yine para diyeceğim. Нәрсәләр әзерлисең, кей? Нәрсәләр әзерлисең?
Uşmak pişirin. Aa, молодец. Tağıp koydum indi. Hürmetli tamaşaçılar, tagın mene videolarına көз салдык. Шундый кызыклы, кирәкле videolar төшер. Һәр атна башын яңа районда төшерә башлыйсың. Башын төрле бер көнне Мөслимне дә төшергәнсең әле минем туган ягымны. Мин төшермәдем аны, бүтән син төшерәсең ди. Мин аны төшермәдем. Ну, яңладым инде. Юк, смонтировал, куйдым, ясадым, юк. Мин Әфәрин, бу эшеңә шулай әфәрин диясе килә. Мин тоже. Видеода әтиң кайчан өйләнәсең дип сорау ала. Алар гел шулай сорый. Инде яшь бара дигәндә, шуңа күрә без дә сорыйбыз. Бармы шундый кеше? Бар. Мин бер кыз белән хәзер аралашам, бер кыз белән йөрим. Кайчан өйләнәсен әле белмим. Йөрисең генәме? Йөрибез генә, менә 4 ай булды. Җитәкләшепме әлегә? Җитәкләшеп, үбешеп. Үбешеп тә йөрисең. Димәк, әтиң, димәк, киләчәктә. Бу юлы уже икенче сораулар инде аның хәзер. Икенче сораулар инде. Туйыгыз качан? Туйыгыз качан дип сорыйдыр инде. Менә шулай җәмәгать кызлар татар малаеның йөри торган кызы, йөри генә түгел, үбешә торган кызы да бар. Әтиянең постларына еш күрәбез, постларында күрсәтәсең аларны. Алар белән таныштырып китсәң, менә тамашачыларыбызны шулай ук. Инде менә башта әйткәнем, әтинең исеме Назим, ул үзе Түбән Кама районы түгел инде башта. Бер авылдандыр инде шулай түбән. Шул Шереметьево якларыннан, шул Болгардан, Яуш дигән авылдан инде. Тоже теге төб. Элек нинди район? Шул Шереметьево районы булгандыр инде. Хәзер Түбән Кама районы әйме. Якын гына ул 20 километр. Гомер буе шынайда эшләйме. Инде гомер буе шында эшли, бригадир булып эшли. Мин бер-ике чакта бер сорау биргән, әйтәм, качан директор буласың инде. Ул миңа бер кызга бер әйтте. Менә ди кешеләр үсәләр дәйме, ә менә минем кебек әйбәт бригадирын таба алмыйлар ди. Шуңа күрә мине күтәрмиләр ди. Шулай эшче кешене бер качан да алай Әйбәт күтәрде. кешене синең кебек бригадирын таба алмыйбыз ди. Шуңа күрә бригадир булып эшли. Аның ничәнче елда икән исә түгел, орден заслуги перед отечеством бар, әйме. Аны монда Кремльдә бирделәр второй степени. Вот. Әтим шуны ашык кеше инде ул, менә Без күрдек күрәбез. ашык кеше, техника белән инде менә аның телефоны кнопочный әле һаман да ул кирәк түгел. Менә син аларны еш төшерәсең, алар каршы килмиләрме? Төшермә инде нәрсә кирәк инде бу Менә менә. ул кадрларны бер җыеп куясы килә минем. Но ул кадрларны куйдырып мия теге. Төшермә, йөрмә дип менә бабайны куйдым мин күптән. Йөрмә булай. Әти инде рөхсәт итми, чөнки эштә карыйлар, сине карыйлар ди эштә теге. Кеше күлдермә ди, давай ансын куйма ди. Анда әле шундый да теләсәң төшерергә дә ярамый. Анда секретный диләр инде дәшкә барып булмый. Инде просто инде әтинең как бы авторитеты бар, шуңа күрә он нормально все, но аны куймады. Ә менә әниеңнең үзенең дә Instagramда үзенең страницасы бар, үзенең шуңа күрә аның да меңләгән подписчигы бар. Ул ахрысы аңа шап киткән. Әним вообще минем молодец әйме. Әнине беренче интернетка утырттым мин. Түбән Камага күчкәч, мине җибәрде банкка бар, түләле ди банкка. Әйтәм бит интернет бар, интернет аша түләргә юк ди. Бездә менә чыгып түләр, очередьтә бер саат торалар да түләр ди. Әнине өйрәттем банкта түләргә. Электрон аша әйме. Давай ачтыр миңа ВКонтакте ди, ачтыр миңа Инстаграм ди, ачтыр миңа Одноклассники ди. Ачтырдым, өйрәттем, телефон алдык. Хәзер ул минем менә татарчасын килгән там секретарь кебек инде. Ул Сәркәтип. Сәркәтип. Бүген без яңа сүз өйрәнәбез. Секретарь, сәркәтип. Сәркәтип. Инде менә бөтен хаталарны былай лучше эшлә дип ул миңа теге совет дает. Ташысынчы булар ул. Киңәш. Киңәш бирә, менә ул сүзне беләм, мин онытмам. Киңәш бирә, менә былай эшләдем инде. Әзерәк теге талашып алабыз, әйтәм, ошамасам әйтәм, үзеңнең блогыңны ачма, әйтәм, шунда шуны куй дип. Инде менә әни инде гомер буе шуны да эшләде. Хәзер менә 2 елла пенсиядә. Бакчалык былтыр түгел. Бакчаң белән дә таныш булган инде без шул бакчада төшкән. Менә бакчада рәхәтләнеп менә ятачаклар ничә икене күп итеп төшеребез Алла бирсә. Син Ринат үзең генәме гаиләдә? Абыем бар. Абый бар. Менә аның малае инде ул, бәләкәй генә малай бар анда.
ул аны бит төшерергә теге тоже төшмей ул. Таныкада эшләгәч тоже. Төшертерми үзен. Тоже кешеләр мине күп карый ди, шуңа күрә теге алар инкогнито гына килеп алалар, балаларын төшерергә яратам инде. Менә шулай. Алга таба нинди яңалыклар кертергә җинәсең, нинди кызык-мызыклар төшерергә планнар, тагын подписчиклар күбәя торына хыялланасыңдыр инде шулай ук. Хыялланам, ну менә бар шундый теге вип подписчиклар. Әйме, вип подписчиклар бар, әйме. Мәсәлән, менә Рөстәм Галиевич кушылса бик шәп булыр иде. Минемчә кызык булыр иде аны карарга мине. Рөстәм Галиевич, әгәр дә безне жалгыш кына карасагыз, Ринат әфәндегә подписаться итегез, пожалуйста. Пожалуйста. Әйе, менә инде теләкләр бар. Соңгы арада менә теге мин битне тоже куйгалыйм төрле белән, әйме, шармы юкмы дип. Менә соңгы арада районнар куя башлаш, кешегә ошый башлады, кешеләр күбәя башлады. Авылда бик күп төшергәч, элек мин 1-2 не төшерәм, 1-2 видео. Бу юлы тоже күп төшергәч, куйгач кеше битне күбрәк кызыкка ияләнгән, әйме. Мин уже монда бик кызык та түгел, но менә әзрәк тормыш, гади генә тормыш, аны менә кәҗә кертүләре дә менә кешегә теге якын карарга аны. Әлбәттә, күп кешенең кәҗәнең кем икәнен дә белмидер инде. Менә элегрәк мәсәлән көнгә 100 кеше кушылса, менә 200 кеше кушыла. Менә соңгы берничә көндә. Субханалла, 200 кеше генә. Әйе, и уже менә шул темага күбрәк теге внимание биргән инде. Шул менә авыл тормышында и менә кызык булмаса да менә шундый гади ситуацияларны менә теге бөтенсен менә мине караганда теге без воспоминание хатирә бит әле. Без күмеләбез теге хатирәләргә, шуңа күрә бик күңелле сине карага. То есть алар бөтенсе воспоминание. Мин аларны куптарып алган кебек, менә алар карыйлар да исенә төшә. Афәрин. Менә шундый планнар менә теге шундыйга әзер күчергә инде. Шул теге искә төшерә торган видеоларга, менә гади видеоларга. Ринат, бик күп сөйләнде, бик кызык сөйләдең. Син бүген Афәрин бөтен серләр дә ачылды. Бөтенсен сөйләдем. Бөтен сөйләдең. Менә бөтен сорауларга безнең Йолдызлы Алачыкка ссылка җибәрерсең, интернеттан карарлар. Син инде барлык сорауларга җавап биреп бетердең. Бу инде менә алда әйткәнем бит, бөтен минем сорауларга җавап монда, дусларым. Бу тапшыруда. Бөтенесе монда. Шуңа күрә сорау бирмәгез бит. Шуның белән Йолдызлы Алачык тапшыруын тәмамлыйбыз. Әйдә, сау булашык тамашачыларыбыз белән. Дусларым, матурларым, рәхмәт безне караган өчен. Безгә кушылыгыз, комментарийлар языгыз, лайкка басыгыз. Ринат, сиңа телибез миллионлаган подписчиклар. Идея, иң кирәге фантазия куюсы бер кашанда саекмасын. Яңадан яңа видеолар кызыклы-мызыклы, аннан кызык кына түгел, кирәкле, тәрбияле видеоларда төшергә насыйп булсын. Исәнлек, саулык сиңа, һәм дә теге убышып йөри торган кыз белән парлашып китергә насыйп булсын. Кирәсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Рәхмәт, супер.